Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі фикір езағына сөз ашқышы. Жанлы сөйлем, ихлас аралашу, көзге көз қарашып тапшыруында. Ишетесізме? Әйе, едіріс аңладығыз. Шын көз жетті. Хәтта біз Шилбәт ресторанында отырғанда да, әйтерсің дә урман алаңлығында бүгінгі тапшыруны сізге тәқдим етеміз. Тапшыру нендерек болашақ? Сәлем юллайым, құрметті телевизор қараушыларыбыз. Сізге һәм бүгінгі героyыма Ләйлә, хайырлы сәғатта. Хайырлы сәғатта, хайырлы күннәр Зифа апа, хөрмәтле тамашачыларыбыз, телевизор караучыларыбыз. Тапшыруны әзерләп сезгә тәкъдим итүче һәм алып баручы Зифа Нагаева булай дип башлыйсым килә. Беренче шәхси концертының исеме үзең сайлап, минем күңел ирекле кош ошар өчен яратылган дигәнсең. Һәм булай дип язып куйгансың социаль челтәрләрдә. Күктән алынган исем түгел, уйланылган дигәнсең. Һәм мин инде яраклашыбрак уйласам, соңгы аралыкта Ләйлә Галиева, популяр җырчыбыз тирәсендә бик күп төрле тавыш гауга, яхшысы да, яманы да, әйбәте дә, гайбәте дә, түгелекме түгелде, шәшелепме шәшелде. Әйтәләр бит әле. Үзең хакында ишетәсең ки шитне тыңла дип. Һәм тагында булай диләр. Үзең сөйләгәннән артыграк, башкалар синең хакта сөйләгәне кызыграк диләр. Ул башкаларга кызыграк. Чөнки мәгълүмат җыела, дөрестә булмый, ул мәгълүмат кайбер вакыт. Шуның чын-чыннарын гына сер итеп калдырмыйча халыкка тәкъдим итәргә бүген икәү булышлыкта булырбыз. Шулай бит. Синең булай дип язган юлларың бар. Көчле хатын-кыз булырга теләгән икәнен аңладым. Һәм монда көчле хатын-кыз нинди була? Байтак кына язылган һәм берничә генә җөмләсен ишеттерәсе килә. Ул үзенең максатына ярашлы юлга чыгып, үзен табарга омтылу һәм инде үзендә яңа мөмкинчелекләр ачу. Әйдә беренче чиратта гайбәтләренә башкаларына тукталмый әле, позитив ноталардан башлыйк. Беренче шәхси концертының исеме ничек уйланып табылды? Бу программаның исеме кызык кына килеп чыкты. Ул шунда да мин үземнең күңелемдә шушы теге Тулышканчак. Әйе, күңел тулышканчак. Шуннан соң Мейке тауларында без инде бик матур гаилә дусларыбыз, Алсу Висурнафиковлар, Айдар Галимовлар белән бергә матур итеп бер мәҗлестә булдык инде. Шуннан соң үземнең хисләремне сөйли башладым. Шулай итеп матур итеп шулай сөйләшәбез, аралашабыз бит инде менә мин кем ул, ничек ул минем концерт куясы килә. Концертның исеме юк. Исеме юк иде шул вакытта. Ничегрәк итеп атарга, чөнки менә минем бик күп танышларым да әйтә, менә шушы син кошчык кебек, клеткада кебексең. Ничектер менә шулай дип әйттеләр дә, ничектер. Шуннан Айдар Галимов әйтә, минем бит җырым бар ди, ирекле кош дип атала торган ди. Шул җырны тыңлап карыйк әле ди. Шуны акыртып Мейке тауында прям тыңладык та, шуны тыңлыйм да елыйм. Бу бит мәйтәм, бу миңа багышланган җыр. Шуннан да шушы җырны бик күп без Айдар белән сөйләштек тә инде, матур итеп дуэт яздырдык. Әле бер кайда да беркем дә ишетмәде әле. Тиздән менә концерт алдыннан гына алар берсе чыгарачакбыз инде. Вот, ирекле, минем күңел ирекле кош, бу инде бик матур җырдан алынган. Ләйлә Дәүләтова аның авторы. Бу концертка нинди үткән авырлыкларың, үткәннәрең аша, теге соңгы җырының исеме дә кебек башкаларына без тукталырбыз. Ләкин инде халыкны тиз генә кертеп җибәрик, озатыйк концерт программасына. Ниләр вәгъдә итәсең концерт программасында? Шуннан да без бит инде бик күп еллар гастрольдә йөргәч, как-то бар иде менә шушындай күңелдә бер әйбер, менә икенче төрле итеп эшләргә менә режиссерларым бар. Аллаһка шөкер, командам бар. Килә торган кунакларым бар әле, аны тоже әйтмәдем бит инде. Килә торган кунакларым бар концертта. Менә ведущийларсыз алып барулар, ведущий сөйләгәнчә экраннарда күрсәтеп, мине күрсәтеп, анда минем тормышны, минем гаиләмне күрсәтеп, шулай итеп аралаштырып инде эшлибез ала бирсә. Әле сер итеп калдырганнары да булачак, хөрмәтле телевизор караучыларыбызга. Бөтенесен дә әйтеп тә ачыктан-ачык кызыгы булмас. Шулай бит концертка баргач. Әйтсәм дә була инде, чөнки менә теге кайсыр кеше бит инде үзе генә була микән
дип теге уйларга да могутлар бит инде. Фәрит Низамиев деген бер җырчы бар Казан шәһәрендә. Мин аны бик күптән тыңлыйм аның иҗаты белән теге кызыксынам. Үзе җырлар яза, үзе автор бит инде. Шушы мәйтәм ул бу якка килгәне юк Башкортстанга. Мәйтәм безнекеләр бит яраталар Казан артистларын. Шуңа мәйтәм шушы яшәп егетне алып килеп мәйтәм үзебезнең Башкортстан бөтен районнарына да йөрәчәк. Уфада да шулай кунак итеп булачак. Беренче кунагым, икенче кунагым Айрат Закиров, бик популяр саксофонист. Ул инде саксофон да басып кына уйнамый, ул ятып та уйный, утырып та уйный. Шундый прям харизматичный, теге молодежь дип әйтим икән. Шу концертта баянистларым да, биючеләрем дә барысы да яшьләр. Менә инде хәзер ачыктан-ачык концерт программасы аша, чөнки мин нишен биредәге сораулардан башладым. Синең концертыңа әзерлегендәге килгән бер арты тизелгән җырларың шушы этапны кабатлы килделәр. Минем күзәтүләрем халык та күзәтте. Әле чыкты бу җырың, әлеге халәтеңә үзгәреш булды, әзрәк кенә тагын халәтең үзгәрде тагын. Менә программада шул җырларыңны бөтенесен бергә даими туплап халыкка тәкъдим итә торган булачак. Инде моның инде иң беренче чиратта кайтасы килә элек үткәнрәк вакытларына, вакыйгаларга дисәк, инде менә миңа шәхсән теге әйттем бит синең хакта бик күп сүзләр йөри, алда да, артта да, әйбәте дә, гайбәте дә, миңа барысы да кагылды. Миңа күз яшьләре дә түктерә торганнары да кагылды килеп бәрелгә. Чөнки мин һәр ике якны да бик якын күргән, аны бөтен халык белә. Минем җырларымда бергә гөрләтеп җырлаган гаилә идегез. Шуңа күрә бөтен теге яхшы яктан әрнегәннәр арасында мин дә бар идем. Хәзер инде үтә вакыт. Икенче төрлерәк караштамын, чөнки ничек кеше яши, гомере ничек үтә, үзе генә белә. Һәр ике якта. Кимдер әйбәт, кимдер яхшы. Бер кемнең гаиләсенә дә үзеңне уйла, алдагыңны уйла, балаларыңны уйла, шакымыйча күңеленә керергә ашыкма дигән әйбер бар. Шуңа тынычлан Зифа мин әйтәм. Ул бит кимдер син аларны нык яратканнан гына саклана торган түгел, димәк үзләре генә белгән дөньяның шундый чагы җиткән. Һәм инде менә бу сорауларны халык инде әле ишетәм, күрәм, тында алмыйлар. Менә яңгырда һаман тамчылап торганда да, хәтта менә шушы минутларны көтәләр. Син социаль челтәрләрдә күп ары бирә тегеләй булай тартылып сөйләп торганны көтмәдең. Матур иттереп фотосурәтегезне икегезнең куйдың да. Инде һәрбер гаиләнең үзенең режиссеры, үзенең тарихы була. Менә безнең 15 еллык тарих ахырына якынлашты дидең. Түйерләр тыгылды инде тамакка, ләкин ачыктан-ачык аңлатма бирдең. Ләйлә күптән көтелгән идеме, азазлап, әкренләп җыелып килдеме, ләкин тормышның башыннан ук бер-берегездә аңлашылмаучылыклар булулар куердымы? Барыбер халык ник шул сорауны бирмәде диячәкләр. Башында ук булды әйтеп булмый инде ул аны. Чөнки теге башында ук яратмасаң кешене бит икешәр бала табып ятмыйсың бит, шулай бит безнең ике кызыбыз бар, Аллага шөкер. Мин Рөстәмгә барыбер рәхмәтлемен. Менә ул тормышта килеп чыкканга, может мин хәзер бүгенге көндә шундый көчле булмас идем, әйме? Менә бер-беребезгә барыбер без матур пар идек. Әлеге көндә дә без аралашабыз, балалар белән аралаша, ярдәм дә итә, шуңарга менә сүз бар бит, один раз живем. Бер тапкыр яшибез, и бу тормышка без кире кайтмыйбыз. Шуңарга бу тормышта, если син бер-береңә әзрәк теге туры килеп битмисең икән, менә характерлар белән битне без әзрәк. Ул битне кызыграк, мин әзрәк битне более теге тынычрак, теге ничектер туры килмәсә, ничек дип матур итеп менә теге рәхәтләнеп утырып чәй эчә алмасаң кеше белән, допустим, менә, еллар аша, менә ул бит бытовуха тоже нык ниде баса. Менә гаиләнәйме? Монсы килә, менә шул килеп җыелды да, көннәрдән бер көнне, давай мәйтәм, алы яшәмик. Давай мәйтәм, отдельно яшәп карыйк. Шуннан соң бер ай без теге, икебез ике җирдә яшәп карадык, шуннан аңладык инде. Оказывается, еще менә шулай яхшырак дип уйладым. Менә миңарга шулай казалось инде. Шуларга Рөстәмгә, конечно, ул теге шок булды. Теге, аны да аңлыйм. Шундый карар кабул иттем. Синең күңел миңа калса иштән әзерлек булган, барыбер ерактан булмаса да. Рөстәмгә капылтын барыбер ул кадәрле уйлап өлгермәгән булгандыр. Барыбер да юлларыбыз бөтенләй киселеп, аерылып китәр дип көтмәгән хәл кебегрәк булды кебек. Көтмәде. Әйе, шуңа күрә аңа авыррак булгандыр. Инде бүгенге көндә мин аңа да карап сөенәм. Ул инде спортзалларда, матур итеп балалары белән матур итеп шул социаль челтәрләрдә үзен күрсәтә, бик күп җегетләргә төрле хәлләр бар, төрле гаиләләрдә
Шулай бит үрнәкле дә мондый вакытта бит күпләр хәмергә тартылучылар да бар, аннан үзен югалтып калучылар да бар, төшенкелеккә бирелеп авыруларга душар булучылар да бар, Ләйлә. Шуңа күрә Мен әйтәм инде пожалуйста, мен әйтә балаларны үстерәсе бар, кияүләргә бирәсе бар. Шулай дус булып калык дип мин аңа всегда әйтәм. И шуңарга әйтә җырлар алып әйтәм, афишалар ясарга кирәк. Чөнки мин элек битне бөтен әйберне Инстаграмнар, шилтер, менә бу киемнәр, менә образлар өстендә мин эшлидем. Һәрберсен тарта идем. Шуңа әйтәм, югалып калма, давай, если что, поддержи дидем. Анара бизнесы да матур гына бергәләп алып киткән идегез. Йортлар салдыгыз бит инде, фатирлардан кешеләрне көнләштереп шулай матур итеп яшәдегез. Хаталарда шундый матурлыклар булдырдыгыз бит инде, барысын да күреп торгач, менә читтән караганда бик авыр гына булды инде. Һәм син уйладым инде мин башта аңламадым да Ләйләник. Алай да икән диючеләр булды, мин дә шулар рәтендә булдым. Йөрмә ничек дип җырладың? Йөрмә саклап дигән Йөрмә саклап. Менә син инде былай да әрнегән йөрәккә кадап куйдың кебек булды. Зиф апа мине шуңа шалтыратып карап кылдың. Зиф апа мине шалтыратып сүкте, шундый җыр алалар менә. Нишлисең син бит ут белән уйныйсың. Битем Зиф апа. Алай түгел. Ул менә һәрбер җыр авторлар үзләре бит язалар, үзләренең тормышыннан чыга. Мин инде шул җырлар сөйли башладым да, тик иҗат юлым бит ачылып китте бит минем. Второе дыхание ачылып китте. Җырлар аласы килә. Мин сезгә яздым. Айдар Тимербаевка яздым менә. Гүзәлиягә яздым бит. Шуна Айдар Тимербаев миңа 3 җыр җибәрде. Шуның арасында менә бу йөрмә саклап. Күңелемнең бакчаларын таптап, йөрмәле артларымнан саклап. Мин моны тыңлыйм, Айдар абый митә, миңа так неудобно шушы җырны җырларга. Монда бит сүзләре тегән, прям как будто меня аны отап, Артыдан музык бирмәйинде, калдым бит инде дигән кебек шундый булды прям бит инде. заказной җыр кебек булды. Но ул минем күңелемә нык ятты. Шуңа әйтәм, Айдар абый әйтә, ул бит без язган җыр ди. Безнең баштан үткән җыр, менә Гөлчәчәк Садретдинова сүзләре шулай. Ул автордан сорадым әле, каян чыкты бу җыр, ничек итеп шулай яздыгыз дип. Тоже шуңарга шул тоттым да алдым да җырладым. Без бит җырчылар. Без бит теге җырның авторлар яза икән, без просто җырлап халыкка итүчеләр генә. Мин шулай дип миңа аңлаттылар да инде рәхәтләнеп, шуңа җырлыйм. Ну ару гына итеп бердең инде син аны, итүчеләр генә булып утырасың да ул. Аннары кайын бит инде бик матур җыр булды. Кайын-кайында шулай ук язмышлардан узмыш юк дип дөрес әйтмиләр. Син моны ник алай дип әйтәсең? Барыбер бар дип язмыштан узмыш. Уйламыйча гына сайланмаган бит җырлар. Ул кайын-кайымны мин менә бик нык сүзләренә прям төгәлеп бармыйм. Мин арга музыкасы охшый икән. Менә мин ул кайын-кайымны алганда, мин тренировкада залда идем, Гүзәлия миңа җыр җибәрә. Беговая дорожка китеп барам уже тренировкадан соң. Музыканың прям с первой ноты маша китте дә, әле сүзен ишетмәдем әле. Блин, әйтәм, бу бит минеке. Мин средний темповый, мин яратам шундайны. Әйтәм, бу бит минеке, и шуннан сүзләре китте. Беренче куплет, второй куплет битне шулай дип алып куям да, озактан икенче, өченче куплетларын карыйм. Анда уже төрттөрә торган сүзләре бар, менә минем җырда тоже бар. Дөнья сиңа бер алдын, бер артын күрсәтә икән дигән каз өченче куплет. Мин аны ул якка вачы карамчы алам җырларны теге. Именно көенә карыйм күпчелек. Кайын зифа буен җилләрдән сыгыласың, иркәләнеп имәннәргә киләдер сыйынасың. Имәннәр кайын түгел шул кайыннар имәне булмас, имәннәр бош имәс диме язмысын ибене кылмас. Бер карым кайыннарыма, бер карым имәннәргә, ышанмагыз язмышлардан узмыш юк дигәннәргә. Җырның кайсыр кеше аңламый битне, кайын битне теге хатын-кыз. Имән это ир кеше битендәме? Кайын битне менә җиләл тышта җиләме, кайын битне шайкала җилдәме, слабый кебек пол күренә битендәме? Имәннәр битне алар теге шундый көчле зат менә басып тора торган менә теге җилгә бирешми торган әйме. Уйлап караганда шундый дөнья шулай китереп бирергә может, менә имән дә бүләргә может, имән дә шайкаларга может. Менә шундый әйбер ул. Менә шундый. Син әле байтак кына аралыкта хәзер Рөстәмсез дип әйтәм инде. Шул аралыкта элегрәк син кул булдымы Рөстәм өчен? Берәр ни хәл булмасын арабызда дип борчылулар арасында шуннан әти-әнисе белән дә бит мөнәсәбәтләр һәрбер кешенең үз ягы. Менә синең әниең üzülеп тора, балаларың өчен ярдәмчел прокурор килеп җитте генә дип торасың, тегендә итләрниләр тутырып төяп килә бит инде син гастрольгә китәргә шалдыратып чыгарасыз. Нене холодильникның ниләрен анан тутырыш һәм балаларны матур итеп карый. Теге якларда шулай ук әти-әни изгәләнеп торганнар. Менә шушында бит бүленә, ата-ана якларда бүленә. Ул якларда сиңа иң авыры ни булды Рөстәм белән аерылышканда?
Ну, маңарга мен бер 3 жыл точно килдим. Шушы неге мен уже психологлар белән бик күп эшләдем. Психологлар белән теге нәрсәле шаг такой делал, куркыта иде, конечно, Рөстәм бит ул минем усал кеше куркыта иде, но мин уйладым, митеп ул аңлар мине. Чөнки аңарга да дискомфорт дип уйлыйм. Ул да теге мин аңарга мишә иткән кебек идем бу тормышта, нишләптер белмим, менә озак елларны шулай кебек иде, как будто менә белмим, ничектер шулай килеп чыкты. Әйтә алмыйм мин аны. Бүгенге көнне яхшы мөнәсәбәтләрдә без дигән балаларын да караша дидең, әмма ләкин теге бар бит әле иң бер юньсез ягы, бүлем ягы, бүлеш ягы. Шуңа күрә ай халык көтте инде хәзер пыр туздырырлар, бөтен дөньяны сүтәрләр дә, ыргытырлар да, кайсы кая нәрсә булып бетәрләр дигәннәр. Бу җирләрдә ничек сез уртаклыкка килдегез? Өйләрне сатып, вич таратырга можно было. Өйдә ул бик күп көч салынган минем үземнекедә. Бик күп теге мәхәббәт белән эшлисең бит, һәрбер әйберне, һәрбер теге изәндәге плинтусларында бит теге бөтен штораларына тиклем уйлыйсың бит инде. Йөрәк әрнәде, но Рөстәм дә әйтте, без бит моны балалар өчен салдык. Өйне калдырыйк, сатмыйк дип. Шуннан соң өйне калдырдык без. Мушага килеп йөрерләр балалар ди. Шуннан битәм ярар, шуңарга җәй көне менә балалар муша керергә барып йөрделәр инде теге, әйтмим инде. Араларын үзмим. Өйне калдырдым. Үзем квартира. Центрда квартира. Әле яңа фатир ансын саты. Сатмадым әле, элекесен сата алмадым әле, элекесен сатып һәм әле яңасына ремонт бар. Монда ипотекага алып, ипотека ул тоже бик әйбәт стимул әйбер. Теге акча эшләргә, боегып тормаска, чөнки теге яңа икенче төрлерәк уровеньга дип белергән. Ишеткәнегез бар иде ипотека стимул дигәнне. Стимул әйе. Менә сезгә билдегезме? Так что менә кеше бит менә мин Инстаграмдан карый бит, иртән торам, монда барам, тегендә эшлим, мин бит везде теге ресурс табылырга тырышам. Шуңарга ничек синең көчең җитә? Мәйтәм ипотека алыгыз, мәйтәм. Шуннан рәхәтләнеп, ишек квартира снимайтым әле. Аннары бит әле синең үзеңне, син менә шоу бизнеста булай гына түгел, син яңалыкка омтыласың, син бөтен электр тренд диләр хәзер әйме, бөтен җирдә булдырырга тырышасың, бөтен җирдә үзеңне карыйсың, үзеңне булдырасың. Косметологияларга барын да беләбез, аларына мин аерым сорау бирмәсәм дә, кайда шундый тәңгәлләр, матурлык салоннарында һәр вакытта йөреп үзеңне булдырырга, шулай ук костюмнарына дизайнер осталыкларын күпчелек үзең хәтта сөйләшеп шулай итеп алып барасың бит. Аларына да байтак кына чыгымнар кирәк бит инде. Һәм Аллага шөкер дип әйтергә кирәк, бизнеста булуың да бүгенге көнне сиңа нык ярдәм итте. Нәкъ шушы вакытында нәкъ кирәк чакта. Бизнеска мен тоже теге самый правильный принятый решениеләр бит. Менә бу НЛ компаниясеннән кирип китү, шуңарга ул теге бик яхшы безопасный подушка ул хатын-кыз өчен менә миңа булды. Син җырларда барыбер мин күбрәк көенә игътибар итәм дисең дә, шәписең генә син сүзләр белән. Әле нәрсә дип җырлап торасың әле син үткәннәр җырында? Каян килгәнең дә бер шумый, кем белән торган, кем белән яткансың ди әле ул. Ансы да мөһим, яткансың, йоклагансыңмы, ансы да мөһим түгел. Кем белән булганың да мөһим түгел. Нәрсәсе мөһим синең өчен? Ул җыр кыз менә кичәгенә чыкты бит ул җыр, опять-таки Айдар Тимербаевның җыры. Бу җыр миңарда бер ай ятты. Бер ай ятты, Айдар абый моны бирде дә бит инде, әле мине акчасын да бирмәде. Әлбәттә син бу җырны бер ел, бер ай элек эшләгән булсаң, халык бөтенләй сине аңламаса, димәк, Рөстәмгә кадәрлек аерылыр алдыннан кемедер булган дип әйтәчәкләр. Шундый була, юк, менә хәйлә керде. Әле кысык әле әйтәм, Айдар абый әйтәм, җырын таптым, әйтәм, ха кешесен генә табасы калды дип, шуңа көләм. Теге кем белән булгансың, кем белән кунгансың? Кем белән булганысың, кем белән кунганысың, белмимен, теләмим белергә. Бу чакта үткәннәр, инде бит үткәннәр, ни кирәк тикшереп йөрергә. Хәзер син янымда, мин синең назыңда, бездән дә бәхетле кеше юк. Элеккән ни булган, янымда кем торган, анысында минем эшем юк. Бу җыр вообще интересно. Теге шундый парларга менә кемнәрдер аерышалар да бит, яңадан үзләренең парларын табалар. Бәхетле балалар бит, это же теге ни түгел. Ошылан сайын шәйнәргә тема бар. Синең элеккесе, кем белә? Ничек рушайта твой бывший тотыналар бит инде. Яшь парлар да бит менә теге кавышалар бит, яшьле парлар. Аларның да бит инде до этого булган бит теге какие-то мөнәсәбәтләр, шуңарга аларга да шул туры килә торган җыр ул. Син ярдәм итеп йөрисең уны әле шулай аерылганнарга бу җырың белән ярдәм итмәкче буласыңмы? Эй Ләйләкәем, миндә тәҗрибә күбрәк, кем белән кунып килгән, каян килгән бик мөһим шул. Җырың турында бер сүз дә юк. Әле аңа барып җитмәгәнсеңдер әле Зифа апаң яшь артыграк. Аны каян килгәне,
Аның тарихында, рюкзагында нинди тарихлары, өймі мекеннәре, этаж алар, ул бит ул тоже бижиңел генә түгел, аларны калдырып торабыз. Ләкин шулай да бу сорауны бирмәй булмый, барыбер дә әйтәләр. Хатын кызда тиз генә аерылышам дими, иратта тиз генә аерылышырга карар кылмый, берәр кешесе булмаса диләр. Барыбер дә очрашып йөрмәсәң дә күз атып сиңа аерылырга соңгы нокта булып көч биргән кешең булдымы, юкмы Рөстәм белән яшәгәндә? Юк, ничектер аралар озак елларын суынды, менә как-то без бер-беребезгә Читтән берәрсе ярдәм итмәдеме? Юк, Синең күңелең берәрсенә төшеп. Юк, минеке төшмәде точно, аныкын тоже Рөстәм йөргәндер диләр. Прям тотып кына тотканым булмады, и ул миңа даже не бирмәде ул мәсьәлә. Сәбәп бирмәде. Шулайка мин, может булгандыр, может булмандыр, ансы уже проехали. Все, тормыш икенче хәзер дигән аргада. Аерылмас тыйлары, теге бик җүнсез сүз белән әйтәбез, тоткан тотмаган, тоттың ни, тотмадың ни, тоткач та бергә калалар улар. Максат куелмаган булса, кайбер кешеләренә бая әйттем бит әле, ипотека стимул дип. Ул кайбер кеше аны шулай иттереп дыргылдатышып алсалар, тагын да мөхәббәтләре яңарып китеп, ай, бик матурда яшәп китәләр ансы да бар. Яра җитәр инде бу аерылышулары турында диярләр. Әйдә кызыграк сорауларга. Менә синең өчен бүгенге көндә иң кыйммәтле әйбер акча ягыннан түгел. Кыйммәтле. Мөһим нәрсә бүгенге көндә ни дип әйтер идең? 2 балам бар, 2 кызым. Алар өчен яшим, алар өчен эшлим, тырышам. Аларны кеше ясыйсым килә. Бер караганда менә әле уйлыйм, үзем бит инде Төркиядән кайттым, обучение тоже бизнес ягына тоже бик күп бит вакыт кирәк, гел телефонда утырга кирәк, шуңарга әйтәм. Йөрәгем әрни, конечно, теге бу бизнес һәм инде бу сәнгать тормышы әзрәк әниле, әнисез калдырды балаларымны дигән әзрәк әйбер менә борчый. Алар инде Аллага шөкер әни карый минем, нәмкем дә бар, помощницам да бар менә теге килеп йөри бит инде. Барыбер әни кирәк дип уйлыйм. Шунысы гына әзрәк теге самый иң кыйммәтле әйберем шушы әйе. Һәм әни калды минем. Әтиләре белән китәбез дисәк тә ул темага бәйле балаларны әйткәч, әтиләре белән аерылуны кайсы балага ныграк авыр булды һәм менә булдымы шушы уртада балалар булган җирендә тешне нык кыстырган минутлары? Зур кыз үзе дә әйтте инде ул. Нишләп сезгә бергә торасыз? Если теге охшап бетмәсә икән дигән. Аңламагач берәрегезен дип. Зур кыз сразу аңлады, бәлки әзрәк кыен инде аңарга. Аңарга әтияне. Ну ладно. Можно же потерпеть дигән буладыр ул теге балакаем. Теге. Рөстәм кызы бит инде шулай гына әйтәдер әзрәк. Конечно, таврый. Менә ул кызыгында син эшләйдең. Элек дәшмәйдем. Әйме? Шуннан дәшә башладым. Может, дәшмәскә кирәктер. Кайсы кешеләр бит шулай дәшмичә яшиләр. Миңа калса белмим инде. Бер заманда килеп теге, әле син тагында язмыш турында бик матур җырың бар бит синең гомер язмыш турында уйланган җырларының берсе. Язып та куйганмын мин аны, исеме дә бар иде әле аның. Гомер язмыш дип атала. Әйе. Әле анда шундый сүзләр ялгышларны барлап узмаган әле үткәннәрдән килеп дигән. Бәлки шундый вакыт килсә, үткәннәрдән язмышларны барлаганда үкенечләр булырдай булса, син ничек дип уйлыйсың? Син үкенерсеңме дип уйлыйсың бу мөмкин, әллә бер дә үкенерлек әйберләр калмады артта дип уйлыйсыңмы? Булмас дип уйлыйсыңмы? Беренче айларда куркыта иде, дөрес шундый адым ясадым микән дип. Ничек булырбыз микән дип. Соңдан уже теге менә ничектер иҗат юлына икенче канатларым үсеп китеп, иҗат ягына кирип китеп, үземнең прям баш белән эшкә чумгач, нормально инде, әйбәт. Үтенерлек түгел, атлап бара торган тормышлар. Баллы җиләк тәмен, лимон әшеләрен куша гомер савытында язмышлар. Гомер савытлары төрле, кемнекедер тулып түгел. Шайбалса да кайчак, түгелсә дә кайчак, яшәсен һәркем бәхетле генә. Гомер савытлары төрле, кемнекедер тулып түгел. Шайбалса да кайчак, түгелсә дә кайчак, түгелмәсен бәхетле генә. Бер әйтмәй булмый, ачыктан ачык, күзгә күз карашып. Бер минем бик якын әхирәтемнең әйткән сүзе бар. Зифа, тормыштан аерылып
ике баласы белән калган иде инде ул. Байтак еллар элегрәк инде. Ул иптәшең кырында бар да бөтен җегетләр дә карый ул. Мәҗлескә барсаң да, кунакка барсаң да бар да сиңа күз дә аталар, күз дә кысалар. Менә ялгыз калгач үзеннән чыгып әйткән иде. Ялгыз калгач бөтенләй икенче төрле буласың икән. Әллә кая булып беттеләр ул теге ирләр. Әллә кая булып беттеләр теге шәп, яхшы җегетләр. Бик авыр була икән. Чөнки икенче төрле җаваплылык һәм шуңа күрә синдә дә шундый уй юк та килеп бәрелмиме, дулкын күңелеңә ялгызлыктан куркасыңмы? Ничек уйлыйсың? Миңа калса ул кызык булды теге Рөстәм белән бергә тормыш көрткәндә теге ниләр бар бит, барыбер теге неровно дышащий дип әйтим икән. Әле менә карим теге көндә инде мәхәббәт аңлатышалар. Вот менә мин сиңа ничә ел гашыйкмын, тегеләй булай. Но мин бит не беләм теге бер чашка кофе гына чакырмыйлар бит, теге барыбер нәрсә дип әйтим инде. Кемгә нәрсә кирәк инде аларга. Шуңа әле бүгенге көндә минем ул егетләр турында уйларга вакытым да юк. Минем менә бу бизнес, сәхнә. Кәкүк җырында ялгыз калудан куркуың сизелә азрак кына. Киләчәктә барыбер да син үзеңне ялгызлыктан арандыра торган кеше мөшрар дип көтәсең. Шулай ябатасыңдыр дип уйлыйм. Ул җырда мин җырларыңны кичә яңадан тыңлап чыктым әле. Менә шулаймы? Барыбер да ялгызлык булмасын иде. Киләчәктә кемдер ярты кешем, җанымнан кеше шырар дип өмет итәсең, шулаймы? Мин аны бар дип уйлыйм инде. Мин аны ул мәйтем әле мине белми, аерылганны белми. Ул мине вообще Инстаграмна карамый. Ул минем подписчик түгел, аның вакыты юк Инстаграм карарга, мине күзәтми торган. Кеше юк әле. Әйе, бар ул кеше, ул просто белми мине. Юк, син барлыгын ничек әйтәсең? Син туйымлап әйтәсең, әллә Тоям мин әле, тоям. Теге Инстаграмда язган тегенде монда егетләргә теге ышанычы инде. Именно менә бу кеше минем Инстаграмда утырырга вакыт юк. Ике кеше ике җирдә вакыт менә шулай язмыштан узмыш дип җырында җырлыйсың бит әле. Син бер урамнан үткәндә, мин бер урамнан үткәнмен дип Нурия Ярмөхәмәтовага җыр язып биргән идем. Син беләсең бу җырымны, хәтта хәтерлисең, һәм менә кеше гомере буена параллель урамда йөри, очраша алмый. Бу бик куркыныч хәл. Һәм картлык килә бер заманны, һәм шул менә әле сөйләгәнгә әзрәк кенә минем дә йөрәк бар бит, җан. Синең мин ялгыз булуыңны теләмим, шул кисешсен. Шул юллар, мин бу сорауларга җавапларны менә шулай калдырасым килә. Синең аңлап күңелеңне шундый кеше, синең өчен генә түгел, Рөстәм өчен дә. Ул хатын кыз, барыбер хатын кызга аерым киткәч юллар җиңелрәк Ләйлә. Ничек кенә аның теге ирләр тарта торган ягы калса да, иратка барыбер мораль яктан авыррак. Ул ничек кенә алар без көчле зат дип аларны уйласак та, аларга авыррак. Аларга яңадан башка кеше белән дөнья көтеп кырып китү дә авыррак. Шуңа күрә аннары сине кызыграк сорауларга кешегә. Син ашы бүлмәсендә әзерләргә бик яратмыйм дип шатлатып әйтәсең социаль челтәрләрдә. Дөресен әйтәм. Гомумән өйләнгән кеше әйтсә сиңа бер заман нык итеп гашыйк булдың ди син аңа. Менә ул минеке инде, бөтенләй бу минем кеше була, минем җырымны да күтәреп йөртә торган кеше. Ул әйтсә, Ләйлә, өйгә кайттың син менә халатың белән мин янына гашыйсың, миңа первый, второйларыңны, беренчеләрне, икенчеләрен пешерәсең, кәтлит-мәтлитләр белән сөйлисең син. Өйдә миңа менә шундый хатын кирәк дип, җырыңнан ераклаштыра башласа, мөхәббәт безнең каты бит инде дип нишләрсең? Мин пешерә беләм, мин әле кияүдә торганда да бәлки бала белән зур бәлешләр эшләдем. Теге салатлар төрлесен Син теләмим дидең. Юк, теләмим. Элек Вакыт юк дидең. Элек эшлидем, әйме, яратам, мин аны эшли беләм. Шуннан соң теге акча эшли башлагач бит инде, больше акча эшлисең дә, и кешене нанимать итәсең, ул кеше сиңарга менә помогать, делегировать дип әйтим икән, шушы әйбергә рәхәт булды. Чөнки менә минем 3 сәгать вакытым юк кухняда балашып утырырга. Менә бүгенге көндә мин лучше офиска барам, встречалар провожу, җырлар сатып алам, репетициягә барам, акча эшлим. Теге якта егетләр утыра, безнең хатыннарны бузарга Ләйләне чыгарып утырткан. Юк, андый хатыннар да бар бит, которые тоже теге өйдә утыралар, допустим, да. Аларның помощницалары бар, ул бит теге, белмим. Кайсы якларың үзгәрде синең? Элекке Ләйләдән. Ой, характер, наверное, көчле, целеустремленный, усаллык килде, элек мин бик дәшмичә тора дирем инде. Нәрсә сине шигырыңнан чыгара бүген? Балалар тыңламаса, конечно. Монда бик кычкырылмыйсың, бит инде сагынып кайтасың. Анысы да бар инде. Ашканып китәм инде. Әшит группадагы егетләр фәлән тегеләй булай дөресен эшләмәсәләр. Ничек аңлатма Мин эшләр усал, Ульяна усал, кстати, менә командада усал. Мин теге сөйләшү алып барасыңмы, әллә тавышын да күтәрәсеңме, бирме? Юк, мин алар беләләр, яхшы кеше икән. Мин яхшы итеп акча түлим. Командага яхшы түлим и требовательная. Теге соңга калганны яратмыйм. Теге миннән соң килеп керсәләр, уже теге нәрсәләр?
Усал инде барып. Усал. Усал булмасаң бүгенге тормышта табак битергән булыр. Лейла акча таба диләр. Табу да дөрес бит инде, тырыш. Шулай диләр. Теге диван янында утырганнар бигрәк тә, "Ай, моның акчасы күп инде" дип санап утыручылар да бар. Лейланың бюджетын Лейла ничек тотына? Ой, бик күп менә бу эстрадага, иҗатка китә бит инде. Шуннан квартира китә, ремонт яхшы итеп эшлим. Теге именно теге Pinterest'та кебек дип әйтим икән, алар бер салай берсе инде. Акчам җитеп бетсә, шуңа стимул бар. Кашан бер кычкырып еладың соңгы вакыт нидән һәм кашан бер кычкырып көлдең рәхәтләнеп соңгы тапкыр? Иҗат тормышында да, монда да ике җирдә команда бар бит инде минем, ике бизнес булгач. Менә шушындый авыр вакытта мин бер ай вообще сәхнәгә дә чыгасым килмәде. Җырлыйсым килмәде. Вообще банкетта кирәкми, җырда кирәкми, зумнарга да кермим, офиска да бармыйм. И шушындый вакытта менә минем команда менә шулай итеп менә канат үстереп мине айтып алып менеп киттеләр. И шушындый теманы сөйләләр бит. И елыйм да елыйм Төркиядә. Көне буе елап яттым. Тегән нык ни булды миңа. Шуннан да менә шундый якын кешеләр, әниләр, балалар поддержать итмәсә, менә мин шушы нидән, может быть, сливаться итеп калыр идем. Мин сәхнәгә не хотела зефа. Мин бит җырламыйм, булды, туйдым дип, потому что теге чиктер шулай килеп чыкты да инде. Җырламыйм дигән идем. Шушы бер ай эчендә менә мин шулай елап ятып нитеп, машина күтәреп алып менеп киттеләр. Хаталанудан курыксаң, димәк, нишли алмыйсың? Бер нәрсә дә эшли алмыйсың, теге хата баса атлый торасың, менә атлый торасың, абына торасың, сөрлегә торасың, бара торасың. Если куркып утырсаң, шушы нидә генә каласың, шушы позициядә, димәк, баскычта. кыска сораулар булар, кыска итеп, димәк, үзеңне тәҗрибә җыюдан туктатасың. Дөрес әйттең. Белгечләр белән фикерең бер тирәдә булып чыкты. Оялып торсаң, Табап. бер урында калсаң, әйдәле, әйтеп бетер әле. Берендә оялып торсаң, Бик берендә. батыр башладың. Нишлиләр? Табап битәләр. Менә язып куйганмын белгечләр киңәшеннән, сине узып, башкалар үсеп китә. Кара, бик акыллысың да икән Лейла. Икеләнеп торсаң, эшлимме, Мин бит виси, менә шушы гомергә миша әйттем минем, барымы, бармы икән. Шуңарга минем якыннарым бар, который давай шуны эшлә дигәч, алып китәм эшләп. Күңел бара сизә бит инде ул. Күңел сизә. Иң кадерле вакытыңны юк итәсең дигәннәр психологлар, белгечләр. Хыял белән генә яшәсәң, уй белән генә, димәк, Диванда утырып яткан вакытта гына акча явып ятмый инде, торырга кирәк, эшләргә кирәк. димәк шыныгасың, тукталышта калмыйсың. Монда бит синең җавап бирер җырың бар. Таш, тамчы ташы тишә дигән. Ташмара суларда, ташны яра суларда, ташта булыйк, суда булыйк, таш сулы тормышларда. Менә җавабы күрдегезме? Менә бит ничек. Сәер күренүдән курыксаң, димәк, Минем турында сөйлиләр икән, значит, ул внимание бирәләр бит, значит, мин дөрес юлдан барам. димәк, уникаль якларыңны күрсәтә алмыйча калачаксың. Һәрбер кешенең сәерлегендә ниндидер кеше күрмәгән ягы чыга. Шулай бит. Димәк, менә бу сорауларда да мин юкка гына бирмәдем, синең өчен әзерләгән идем, чөнки дә һәр көн безгә үзгәрергә меңләгән мөмкинчелек бирә. Синең теге социаль челтәрләрдә әйткән сүзең, хыялларыңны тормышка ашырганда үзеңдә яңа мөмкинчелекләр ачасың дигәнгә менә шушының җаваплары булды. Кемдер кемнеңдер корбаны була. Менә син теләр идеңме синең җырыңны күтәрер өчен кемдер синең өчен корбан җыртыбы дибез булганын. Балаларыңны карыячак, аш-суны карыячак, йортыңны карыячак, алтын сарайларда яшәтәчәк, үзе менә ул синең корбаның гына була. Теләр идеңме яраткан кеше шундый ишраса корбан булуын. Яки ул әйтсә, әйдә параллель, менә минем бизнесым да бар, минем башка эшем да бар. Кайсын сайлар идең? Җыр юлынан күтәрелеп китсәң, барыбер кемдер азрак күләгәдәрәк кала. Чөнки бер юлы булмый, икеңдә ташлап. Менә бу катлаулы сорау. Монда инде сине яраткан, хөрмәт иткән, синең балалар белән алган, синең эшеңне аңлаган кеше белән генә яшәргә кала. Аңламый икән, эшләп булмый. Чөнки менә монда бит ул безнең теге иҗат кешесе бит инде без. Иҗатсыз без тора алмыйбыз. Менә сиңа әйттеләр икән, всё, син давай җырламыйсың хәзер, өйдә утыр, акчаны алып кайтам дисәләр, миңа калса мин андыйга не согласна. Ләйләнең кайсы хылык фигыле менә үзенә ошамый һәм комачаулый тормышта. Күп уйлыйм. Менә шулай бер мишә әйтә. Төннәдә менә бүген 5нче артада көндә уянам да, уйлый башлыйм. Шулай итергә микән, булай итергә микән, өлгерәбез микән? Менә ул йоклап бит индәйме? Юк, менә торам да утырам. Менә шушы әйбер уйлау. Уйга минем бик күп вакыт үтә. Аннары тапшыру ахырында инде барыбер позитив ноталарда тәмамлыйсы килә.
менә шушы чибәрлегеңне, ички дөньяңны, халәтеңне, матурлыкларыңны саклап йөгергән вакытың әрәмгә үтә күрмәсен, Ләйлә. Һәм әйтәсе килә, киләчәктә син концертларны кайларда үзеңне күрәсең? Рәсәй кимәлендә күрәсең киләме? Чит мөселман дөньяларында бөтен якта буласың киләме? Син гомумән үзеңне ни дәрәҗәдә бөектәге җырчы дип хис итәсең һәм күрәсең? Менә кайсы артистлар бит инде аена 31 көн икән, 28-ен концерт итеп алалар. Минем алай итеп аласым килми. Минем үзем өчен яшисем килә. Балалар өчен яшисем килә. Менә әле випартлар белән эшлибез бит инде. Аена 10 концерт, максимум 10 концерт, 6-да можно, 7-дә можно 10 концерт и 1-2 банкет бит инде. Теге Сламия голову, теге башны бәрә-бәрә эшләп, менә мин шундый булам, мин моны үзеп китәм, мин тегеләй итәм дигән әйбер юк миярда. Күңел өчен. Менә үземнең һәрбер артистның үзенең тамашасы бар һәрбер районда, әйме? Шушыларны елына бер барып кайтсам, менә шулай күреп, менә хәзер минем Туймазы, Октябрьский, Нефтекамский, Янаулар бала бит. Менә шу точкаларга йөреп кайтам, зур-зур шәһәрләргә. И всё, менә и потом Уфа бит инде. Так, менә Рәсәйләргә чыгабыз, иләрен випартларны әйтәм. Яра карабыз әйтәм алай берсе. Әлеге вакытта син кайсы күпердә? Ышанычлы адамнарда басып торам дип уйлыйсыңмы? Әллә барыбер да юк әле дулкын гына торам әле дисеңме? Әле ки халәтеңне үзең ничек итеп кичерәсең, һәм моның белән яшисең бит, дуста булырга кирәк бүгенге Ләйлә белән син шулай бит, алга барыр өчен. Чөнки ни өчен икәнен хәзер үзем әйтәмен, син җавап биргәч тапшыр ахырында. Дулкынлану бар инде, чөнки минем өчен бу яңа шәхсән концертлар бит беренчегә. Это бик зур ответственность аласың үзеңә. Бөтен әйберне чыгарып теге барлап бара кирәк бит инде. Переживая, но мин белән, күңелем белән залда тулачак, күңелем белән җырларым да яхшы. Җиңеп чыгарым дип уйлыйм алай берсе. Ничә мисраны бирдем ахырда. Чөнки башладык бик матур итеп тапшыруны. Минем күңел ирекле кош. Ирекле кош булыр өчен менә бу кадәрле авырлыкларны, сагышларны сиңа үтәргә туры килде. Кыен булмаган үзгәрешләрне кичерергә туры килде. Һәм ирекле кош бит ул зур җаваплылык. Ул ыштың киттең генә түгел. Ике балаң тормышыңны беркемгә дә ышанмыйча үзеңә генә ышандырып, иңнәреңә бер тиешләр беркемдә дә калмый. Тиешләр. Ул барыбер кайрылган ирдә дә ул кадәр калмый җаваплылык. Ул балалар өчен кайгыртыр, ләкин синең өчен ул кадәр түгел. Шулай бит инде. Калдыргач калган. Һәм шушы тиешләр барысы да шушы ирекле кош Ләйләнең иңнәрендә кала. Мин сиңа беренчедән тапшыруга килгәнем өчен рәхмәт әйтәсем килә, бик канәгать калганнардыр. Беренчесе генә һәм соңгысы гына булмасын, тагын килерсең. Үзгәрешләрең булганда халыкка бик кызыклы синең белән соңгы очрашулар, чөнки синең тирәдә кайнапмы кайный фикер алышулар халык тарафыннан. Әйтәсем килә, еллар үтәр Ләйлә. Их, булдырдым диярсең, Алла бирсә. Бар шундыйлар, булдырдым да ул вакытлар үтте. Хәзер кирәкми инде дигәннәр бар. Теләвен телим дә, теләкләрем. Телимен, теләдем дә ул, хәзер соң инде дигәннәр бар. Менә мин синең белән әле аралашу арасында да күңелеңдәге серләреңә бер никадәр кагылып, шуны тойдым. Булдырырсың, Алла бирсә. Барысы да алда булыр. Теләкләреңә ирешергә насыйп әйләсен һәм тапшыру ахырында үзеңнең теләкләреңне тамашачыларыңа, җырларыңны яратучыларга ишеттерерсең дә, мин сине социаль челтәрләрдән синең битеңнән алган шигъри юллар белән тапшыру аша сатып калырмын. Тамашачыларыма теләр идем сәламәтлек, җан тынычлыгы телим. Җан тынычлыгы булса, барысы да яхшы була. Матур тормыш һәм инде һәрбер кеше үзенең теләгәнчә яшәргә тиеш дип уйлыйм. Кеше кушканча түгел, үзе теләгәнчә шуңарга. Һәммәгезгә дә шуны телим. Өстәп әйтәсе килә, Ләйлә Галиева, ышанычыгызны аклар. Иҗатта да, тормышта да, язмышта да. Шулай бит. Һәр тарафта, кайда да Ләйләнең үзен күрсәк тә, Рөстәмне күрсәк тә, балалары турында хәбәрдар булсак та, тик шатлыклы вакыйгаларны гына миңа шәхсән бигрәк тә һәм тамашачыларыбызга ишетергә язсын. Әнә теге шигъри юллар Мирхади Разов шигъри юлларын язып куйгансың. Һәм мин аны үземә синең белән саубуллашканда әйтермен дип дүрткенә юлын алганмын. Йөзеп барам гомер карабында. Ак җилкәнем ныклы, тузмаган. Җанда дәрман, йөрәгемдә илһам. Таңнарым да әле узмаган. Таңнарым да әле узмаган. Матур бит, матур. Балкыйсы таңнарың алда булсын Ләйлә дип, балкыйсы таңнарыгыз алда торсын дип сезгә дәшәм. Алдагы күршеләргә.
Дорогие гости, мы рады приветствовать вас в нашем ресторане «Шербет». Приглашаем вас насладиться вкусом и атмосферой уюта. Познакомьтесь с нашим разнообразным меню, в котором вы найдете блюда для каждого вкуса. Надеемся, что вы полюбите наш ресторан и станете постоянными гостями.